أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Бөтен ғаламны юқтан бар қылушы, тәрбия қылушы Раббыбыз Субханаху ва Тааляға хамд ва сана мақтауларыбыз. Пайғамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямға көңілдердің түрінен шыққан салават шарифаларыбыз, дұғаларыбыз ерішсе еді. Аллаһ Субхана ва Тааля илләребезге, күннәребезге хәйерле иминлекләр, тынычлыклар, ауруларга хәйерле шифалар, тауфиқсызлыктан намазсызлыкта жүрүшләргә Аллах Субханаху ва Тааля тауфиқ, хидаят, истиқаматлар насиб ва майяссар кылса иде. Мухтарам газиз кардашларым, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Йаумул Арафа. Арафат күне. Нинди күн соң ул? Арафат деген сүз җәмәгат иъриф зәмбик. Гынаһыңны таны дигән мәгънәгә дә ия. Ягъни Адам белән Хава радийаллаһу анһума. Алар җир йөзенә төшкәч, бер-берсен 300 ел дәвамында эзләгәннәр. 300 елдан соң алар ишрашалар. Бүген көндә Мәккә җирендә урнашкан Арафат җирлегендә. Нинди җир соң ул Арафат? Жәмәгат пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадисләренә карасак, әйтәдер пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм "Әл-хаджу Арафа" диде. Хаҗ ул Арафа диде. Ягъни әгәр дә кешеләр хаҗилар бөтен ркәннәрне үтәп хаҗның Арафатка бармасалар Хаш хаждан китмәс. Арафат көнендә мөхтәрәм газиз кардәшләрем, кешеләрнең кылган бөтен гынахлары кичерелә. Арафат көнендә кылган бөтен дуалары кабул кылына. Чөнки Арафат көне ул дуа кыла торган көн. Үйлә намазыннан алып кояш байганча кадәр хаҗилар бер туктамыйча дуа кылалар. Хәм Аллаһ Субхана ва Тааля әйтер икән фәрештәләргә: "Булар нәрсәгә килделәр? Ник нәрсә сорыйлар?" Фәрештәләр әйтерләр икән: "Алар ерак җирләрдән килгәннәр, тузанга батып килгәннәр, авырлык күргәннәр, сынау күргәннәр. Синең ризалың өчен дип шушы җиргә килеп, Арафат җирлегенә килеп дуа кылалар, гафу сорыйлар, җәннәт сорыйлар, җәһәннәмнән сыгыналар, коткаруны сорыйлар. Аллаһ Субханаху ва Тааля һәр бер кешенең шунда кылган дуасын кабул кылачак. Шуңа күрә бигрәк тә җәмәгать, әгәр дә без хаҗга бара торган булсак, һәм Арафат көненә эләксәк, шушы көнне бер секундны да ышкындырмаска кирәк. Һәр бер секундын, һәр бер минутын файда белән, дуа белән, гыйбадат белән үткәрергә кирәк. Әлбәттә, андый мөмкинлек кайбер кешеләргә гомергә бер бирелә. Ә кайбер кешеләр кемне мөмкинлеге бар, ел сайында хаҗ кылып шул Арафатка насип булалар. Әлбәттә, бу Аллаһ Тааляның рәхмәте һәм нигъмәте. Дөреслектә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Әл-худжаҗ вәл-муътәмирин вафдуллаһи тааля". Дөреслектә хаҗилар һәм гымрә кылучылар, алар Аллаһның кунаклары. Әгәр дә син Аллаһ Тааляның кунагы икәнсең, Аллаһ Тааля ул шундый заттыр. Үзенә кунакка килгән кешене ул иң югары дәрәҗәдә кунак итәчәк. Нәрсә телисең шуны бирәчәк. Аллаһ Тәгалә хакыйкатьтә рәхмәт иясе һәм юмарт ияседер. Нәрсә әйтә Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең хадисләрендә Арафат турында? Һәм нәрсә хәбәр бирә Раббыбыз Аллаһ Субхана ва Тәгалә Арафат турында?
Ике сахихта Бухари һәм Муслимда килгән хадис ан Умар ибн аль-Хаттаб радийаллаһу анху. Анна раҗулан мин аль-яһуд ҡала ла. Көннәрдән бер көнне Умар ибн аль-Хаттабтан бер яһуд сорады. Я әмир аль-муъминин. Эй мөминнәрнең әмире. Аятун фи китабикум тақрауынаха. Лау алейна маъшар аль-яһуд назалат латтахазна залика аль-яум айдан. Сезнең китабыгызда бер аят бар ди, ягъни Коръан-ы Кәримдә. Әгәр дә ул аят безгә иңгән булса, бу көнне без бәйрәм итәр идек ди. Шунда Гумар ибн аль-Хаттаб радийаллаһу анху сорый, нинди аят ул дип. Шунда бу яһуд аңа бу аятны китерә. اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا. Бүген мин сезнең динегезне камил кылдым. Хәм бүтән нигъмәтләремне сезгә тәмам итеп тулысынча бирдем. Хәм ислам дине дин буларак разы булдым дип Аллаһ Таала шушы аятны безгә Гарафат көнендә индерә. Менә шушы аят Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә ингән Гарафат көнендә. Хәм шуңа күрә бу яһуд әйтте, без бәйрәм итер идек ди. Шуннан да Гарафат көне ул бәйрәм көне. Чөнки ул көнне дин тулысынча камилләште. Ул көнне дин Аллаһ Таала бөтен нигъмәтләрен бирде. Хәм ислам динен дин буларак бездән разый булды. Шунда Умар бин Хаттаб үстәп әйтте. Без бу аятның ингән урынын бик яхшы беләбез. Ул җомга көне иде, хәм ул Гарафат көне иде ди. Белгәнебезчә Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм үйлә намазыннан соң дуа кыла башлады. Кишке кадәр якынча бүген көндә санасаң 6.5-7 сәгать бер туктамыйча дога кылды. Бер туктамыйча. Кай вакытта хаҗилар шул Гарафаткә барганда гафил булалар шушы гыйбадәттән. Я йоклыйлар. Я ашыйлар. Я сөйләшеп утыралар. Андый мөмкинлек бит җәмәгат һәр вакытта да бирелми. Көн саен бирелми, ел саен да бирелми. Гомергә бер бирелергә мөмкин. Гомергә бер бирелергә мөмкин, ләкин кай вакытта кешеләр гафлат. Гафлат шушы Гарафаттан. Гарафатта җәмәгат Аллаһ субхана ва тааля ул көнне хаҗиларга айрыша ихтибарлы икән. Аллаһ Таала шушы көндә һәр бер мөселманны ихтибар белән тыңлап, һәр берсенең дуасын кабул итә. Бу бик зур мөмкинлек һәм форсат. Әгәр дә шуннан да Аллаһ Таала мөмкинлек бирсә, Гарафат көненә эләгергә бу мөмкинлекне ышкындыра күрмәгез. Аллаһ субхана ва тааля Гарафат белән Коръан-ы Кәримдә дә ант итә. Вал азим ла юксиму илля би азим. Дөреслектә Аллаһ Таала берәр нәрсә белән ант итсә, ул бөектер аның дәрәҗәсе. Зурдыр аның дәрәҗәсе. Аллаһ Таала үзе ант итә икән. Һәм Аллаһ субхана ва тааля әйтә ва шаһидин ва мәшһуд диде. Абу Хурайра радийаллаһу анһудан риваят ителә. Аль-яумул мәүуд хуа яумул кыяма. Мәүуд ягъни вагъда ителгән көн. Ул кыямат көне турында сүз бара. Аль-яумул мәшһуд яум арафа. Хәм мәшһуд дигән көн ул
шахид кылына торган көн. Ул да булса Гарафа көне диде Абу Хурайра радийаллаһу анху. Ул пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям иң якын сахабаларның берсе. Иң күп хадисләрне риваят иткән сахаба радийаллаһу анху. Ва шахид, шахид дигән сүзе Коръан-ы Кәримдә ул җомга көне. Димәк, ва шахидин ва машхуд җомга көне белән һәм Гарафа көне белән ант итәм дип Аллаһ Тәгала безгә әйтә. Шулай ук Аллаһ субхана ва тааля Фаҗр сүрәсендә әйтә. بسم الله الرحمن الرحيم والشافعي والوتر خم ابن عباس مفسر لرنن يعني قرآن تفسير إتوش لرنن إن زور غالمة رسول صلى الله عليه وسلم إن يقن صحاب لرنن برسة غالم صحاب لرنن برسة خم القرآن الكريم نن قيس وقتا نيندي خلتا نيندي أورندا إن ينن بيك يخش بلدر خم بون كنت دا күп кенә тәфсир галимнәре, элеккеге заманнарда да тәфсир галимнәре Ибн Аббасның фикерен һәр вакытта да китерәләр иде. Һәм монда Ибн Аббас радийаллаһу анһу әйтә, ва шафаи дигән сүз ул Карбан көне дип әйтелә. Вал ватр ул Гарафа көне дип әйтелә. Ягъни Аллаһ Тәгалә Гарафа көне белән ант итәм дип вал ватр дип әйтә. وهو قول عكريمة والضحاك بو عكريمة خام ضحاك اسم له مفسر لرنن سوز لره أما بتن كشن ده ممكن لغا يوق خاش غبار رغا بس نشك اول صوابقا إرشا الله بسن خزرات ديب سرارغا ممكن سيس البت رسول بس صلى الله عليه وسلم عند كشلرغا ده غرافات كننن صوابن الرغا ممكن لك بره خميتا عن أبي قتادة رضي الله عنه أن الرسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم يوم عرفة قتادة رضي الله عنه دان روايات التلاء في غنبال بس صلى الله عليه وسلم نان عرفت كننن ورزا سطرن دسرغ النار شن دا رسول الله صلى الله عليه وسلم ايتا يكفر السنة الماضية والسنة القابلة ولدي الككككنا اخلارنا һәм киләчәк гынахларга кәффарат булыр диде. Гарафат көнендә ураза тотсак, 2 ел гынахыбызның кәффаратына сәбәпче булыр иншааллах. Шуңа күрә кемдә мөмкинлеге юк, әлбәттә Гарафат көнендә ураза тотып, догалар кылып, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, шушы савапка ирешә ала иншааллах. Әлбәттә ул сүннәт булып санала хаҗга бармаган кеше өчен. Гарафат көнендә ураза тотты. Ләкин хаҗның үзендә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Гарафатта ураза тотмый иде, чөнки әйткәнебезчә Гарафат көне Гарафат җирлегендә ул бәйрәм. Шуңа күрә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Гарафат көнендә хаҗда булганда ураза тотмады. Ләкин хаҗда булмаган вакытта ураза тоту сүннәт гамәл булып санала. Аннан соң шушы көндә Гарафат көнендә Аллаһ субхана ва тааля адам балаларыннан вәгъдә алды. Ягъни әл-мисак вәгъдәсе дип әйтелә. Хәм Аллаһ субхана ва тааля бу турыда Коръан-ы Кәримдә дә безгә хәбәр итә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Инна Аллаһа ахазал мисак мин захри Адам би ниъман". Ягъни дөреслектә Аллаһ Тәгалә Адам балларыннан мисак килешүендә вәгъдәсен алган диде. Ягъни алардан вәгъдә алган. Ягъни кайшан кешеләр җаннар белән генә булганда тәнсез әле җирләр һәм күкләр галәмнәр яратылганчы 50 мең ел алдан Аллаһ субхана ва тааля безнең тәкъдирләребезне язган, аннары безнең җаннарыбызны барлыкка китергән. Шунда җаннар каршына чыгып әйтте: "Әләсту би раббикум", мин сезнең Раббыгыз түгелме дип әйтте җаннарга. Җаннар бәлә
Әйе, син безнең Раббыбыз дип, шәһидина без шәһид китерәбез дип, Аллаһ Таала алардан әл-мисак алган, ягъни килешү төзегән. Менә шушы килешү төзегән көндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә бу хадисне. Гарафа көне булган диләр. Шуңа күрә бу шуннан да бик бийек көн дип әйтер идем. Хәзер Гарафа көне нинди көн соң ул? Кайсы көнгә туры килә ул? Ул Зилхиджа айының 9-нчы көненә туры килә. Һәр елның Зилхиджа айының 9-нчы көне ул Гарафа көне. Әлбәттә, әйтеп киткәнебезчә, Гарафа көне ул гынахларны кичерү көне. Гарафа көне ул җәһәннәмнән котылу көне дә. Муслим риваятында килгән. Гайша анабыз риваят иткән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның бер хадисен укып китәсем килә. Ма мин яумин أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة. إن كوب قيد الله تغلى كشلرنا قد قرى جهنم أطنان إن كوب وقت ولد بوسا غرفة كنددة پیغمبر صلى الله عليه وسلم خم أول Фәрештәләренә әйтер икән. Булар ник килделәр? Нәсә сорыйлар? Алар гынахларын кичерүне сорыйлар. Хәм Аллаһ субхана ва тааля фәрештәләре янында мактаныр икән шушы хаҗилар белән шунда торган Гарафа көнендә торган хаҗилар белән Аллаһ тааля фәрештәләре янында мактаныр карагыз аларга ди. Алар монда шундый күп авырлык кичерип килгәннәр минем ризалыгым өчен диде. Бүтән бер нинди максат белән килмәдек без ямагать шул Гарафаткә. Акча эшләүдә ният юк иде. Баюда ният юк иде. Әйе, туристик нияте дә юк иде. Ә Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһның рәхмәтенә ирешер өчен. Аллаһның ризалыгына ирешер өчен. Аллаһның җәннәтенә ирешер өчен. Аның мәгъфирәтенә ирешер өчен килдек шунда. Хәм Аллаһ Тәгалә фәрештәләр каршысында шушы бәндәләр белән мактаныр икән. Инде мөхтәрәм газиз кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә шул сөйләгәннәр белән гамәл кылырга насип итсен. Ягъни безгә барыбызга да хаҗ кылырга насип итсен. Шунда барып Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, Гарафат көнендә көннәребезне файда белән үткәреп, Игә кайтканда гынахсыз сабыйлар кебек кайтсак иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.